Нидер җитеп бетми кебек, әйме? Тагын бер бәндә утырырга тиеш монда, Алла бәндәсе. Дер дип уйлыйм мин, юкмы? Кәртинкәнең бизәге югалды кебегрәк, шулай тоела менә. Нәрсә җитеп бетмисең, белмим, аңлап бетермим инде. Әссәламәгаләйкем, җәмәгать. Безнең бүгенге тапшыруда кечкенә генә техник үзгәрешләр, ә нинди үзгәрешләр икәнлеген сез тапшыру барышында аңлап өлгерерсез дип ышанып калам. Ап, башлыйк дип җибәрә идек без. Шулай менә башлап җибәрәбез. Нәрсәдер җитеп бетмиме? Ярый. Форсаттан, ярый. Форсаттан файдаланып, әткәемне 60 яшьлек юбилее белән тәбрик итәм. Яратам, хөрмәт итәм, әткәй. Корона. Җәмәгать, ни дисәгез дә, миллионлаган Рәсәй халкының игътибары Олимпиадага юнәлтелгән. Исегезгә төшерәм, 5 февраль көнне ачылышы булды. Ә бүген, 7 февраль көнне безнең команда 2 алтын, 2 көмеш һәм 2 бронза медаль белән беренче урынга чыкканнар. Афәрин! Афәрин дип кычкырырга тиеш монда тагын бер Нәрсә җитеп бетми, әйтәм ич. Ярый, Олимпиадага күчәбез. Кемнәр соң алар? Бу безнең каһарманнарыбыз. Алтын медаль кемдә? Кем алтын медаль китерде? Скиатлон, ягъни чаңгылар ярышы. Большунов Александр. Большунов ул хәтта шатлыгыннан пьедесталны да җимерде. Аның видеосы бар, карарсыз. Шулай ук менә бүген Ягъни 7 февраль көнне фигуралы шуу буенча командалар турнирында Россия спортчылары алтын медаль оттылар. Менә безнең ватандашыбыз, безнең Казан кызы Камилә Вәлиева кыска һәм ирекле программада беренче булды. Котлыйбыз. Көмеш кемдә? Наталья Непряева, скиатлон, чаңгылар ярышы шулай һәм Денис Спицев. Шулай ук скиатлон. Ә менә бронзаны Ульяна Нигматуллина, Кристина Резцова, Александр Логинов, Эдуард Латыпов. Бу инде катнаш эстафета биатлонда алар бронза медаль китергәннәр. Афәрин, котлыйбыз. Гүзәл юк икән. Юк, ул бар, ләкин бүген килә алмаган. Сәбәбе? Авырый. Менә тормышыбызның шундый мәленә менә туры килдек менә. Хәзер э, һәммәбез дә авырый дисәк тә була инде. Шундый ни инфекция йөри. Гүзәл, терел инде син, ярыймы? Сиңа саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Тизрәк кайт. Синсез әз генә кыенрак икән. Ничектер теге нәрсәдер җитеп бетми. Иярченем кебек. Мактау сүзләрен әз генә булса да туктатыйк. Җитте аңа. Шуны да ишетеп, колагына бал булып ятсын ул. Терелсен, бал бит файдалы. Ой, рәхмәт инде, Роберт, рәхмәт, рәхмәт, терелә башладым инде, менә чәчләрне дә үрәм менә. Син озак авырма инде, ярыймы? Озак авырсаң, иманыңны Ой, тукта, тукта, Роберт, юк инде, кирәкмәс инде. Артист. Ярый, алга таба дәвам итәбез. Спорттан тыш э, вакыйгаларны әз генә булса да чүпләп алыйк әле. Мәсәлән, менә э, минем хәтеремдә э, узган атнада 2 февраль көнне IT паркта Татмедианың коллегиясе узды. Төрле газет-журналлар, радио-телевидение вәкилләре бер мәйданчыкта җыелып, журналистиканың бүгенгесе һәм киләчәге турында фикер алышып, уңышлары, планнары турында сөйләп, тәҗрибә белән уртаклаштылар. Әйе, әгәр дә инде сезгә кызык икән, сезгә кызык, беләбез без. Сез безнең репортажны карый аласыз. Ул безнең Instagram порталыбызда урнаштырылган. Так, җәмәгать, син дә тыңла инде. Ишетерсең әле, күрерсең әле. Җәмәгать, э, берникадәр интернет киңлекләрен актаргач, карагач, анда үземчә инде анализ биргәч, шундый интертатның бер кызыклы язмасы пәйда булган. Пәйда булды. Менә җырчы Чәчкә беренче тапкыр кем белән үбешкәнен әйтте. Чыннан да сез яздыгызмы моны? Бу сезнең язмамы? Бүген сез менә Чәчкә беренче тапкыр кем белән үбешкәнен әйтәсез. Иртәгә Матурованың чын исемен, йөзен ачасыз. Ә берсе көнгә нәрсә, Мөнир белән порно төшерәсезме? дип ышанып каласы килә. Әгәр дә чыннан да шулай булса, сезнең кыюлыгыгызга бары тик респект кына булачак миннән. Эшләп карагыз әле. Это нәрсә Чәчкә кем белән беренче тапкыр үбеште? Китин моннан. Төрмәгез инде. Без аны һәммәбез дә беләбез. Бу помидор. Әйе, беренче тапкыр хатын-кыз помидор белән үбешә. Гүзәл, җитмисең икән син. Синсез бигрәкләр дә кыен икән. Чөнки фидбэк юк. Фидбэкның нәрсә икәнен Google'дан карарсыз, ярыймы? Э, җәмәгать, әйдәгез әле бергәләп э, Гүзәлгә исәнлек, саулык телик әле. Тизрәк терелсен безнең Матур вә чибәр алып баручыбыз э, Гүзәл Зиятдинова. Әссәламәгаләйкемнәр, җәмәгать, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Э, киләсе атнада Алла бирсә, Гүзәл да э, сезне утырып, матур-матур елмаюлар белән каршы алыр дип ышанып калабыз һәммәбез дә. Әйме, операторыбыз да менә Азат ышанып кала, ягъни Азат. Ышанып калабыз, ышанып калабыз ди. Эй, рәхмәт, рәхмәт инде дип әйтергә гүзәл. Киләсе очрашуларга кадәр. Әссәламәгаләйкем. Кат, кат. Пока.